Bizning do'stlarimiz Смотри oftalmologik klinikasi butun oila uchun zamoncha oftalmologiya o'zagi. Әлеге klinikaning Rossiyada ham O'rta Aziyada 9 filiali o'ngishlig'ini ishlab keladi. Ko'pdan tugul Qozonda bolalar uchun maxsus oftalmologiya o'zagi ochildi. Birida tajribali tabib oftalmologlar, Tataristonning ham Rossiyaning ot qozongan tabiblari, meditsina fanlari kandidatlari ishlaydi. 0 yoshdan olib kompleksli diagnostika, ko'zlik ham tungi linzalar saylov, qiliyliqni tuzatuv, apparat bilan davolovda qaralgan. Смотри klinikasi bolalar ko'zlarining salomatligi turida qayg'urta. Başlandı, nihayet başlandı. Bana benim temperamenturimi zашкаливает. Sen ya qurban, ya sen жеңүче. Нишлеп хатын кызны бәхетле итәргә кирәк? Әйтегез әле миңа. Turmuş ул үзе калын китап. Bu тирәнлеккә хәтта без дә әзер түгел идек кызлар, әйме? Дөньяның артына тибеп яшәргә кирәк. Әйе. Шәүләшеп миңа бит ташландыгы бит. Дөрес монда. Сен кияүгә чыгасың килә мисың? Ир белән яшәр өчен ялкау булмаска кирәк. Сәлам дуслар, минем исем Венера Аитова. Сез өр-яңа проект карыйсыз. 30, 40, 50. Ни өчен икәнен тиздән аңлап алырсыз. Беренче татар хатын кызлары өчен беренче подкаст. Без башлыйбыз. Әлеге проектны мин генә алып бармыйм, дуслар. Минем белән искиткеч кызлар бар. Шәп компаньонкалар белән таныштырыйм әле. Олеся Лесная. Һәм Зөлфия Валеева. Вау! Ой, кызлар, мин әлбәттә дулкынланып башлыйм әлеге проектны һәм ни өчен икән ике сүз белән аңлатканда 30, 40, 50. Аңладыгызмы? Плюс-минус кызлар без төрле безнең хатын кызлар өчен актуаль булган темаларны күтәрәчәкбез һәм бүгенге безнең темабыз кызлар нинди безнең хатын кызның бәхете ниде? Менә шушындый без гади һәм үтә дә катлаулы темадан башларга булдык. Уйланып килдегезме, кызлар? Уйланганыгыз бармы? Хатын кызның бәхете ниде? Нишлеп хатын кызны бәхетле итәргә кирәк? Әйтегез әле миңа. Ул үзе дә бәхетле була ала шиме беренчедән. Нигә аны менә кемдер бәхетле итәргә тиеш? Ничек Шул ук әкиятләрдә принц килә дә син йоклаган җиреңнән ул сине үбә дә ул уянып китеп аның тормышы башлана. Шунда гына. Ник безгә аны шуны өйрәттеләр? Әншәп Дөрес хатын түгел бит кызга инде. үзен дә бәхетле итә ала. Юк, һаман көтеп утыра, кемдер аны бәхетле итәр дип көтеп утыра. Дөрес Принцны түгел. көтәргә кирәк түгел син аны. Мин аны хәзер генә аңладым. Мин элек иремнән таләп итә идем. Әйе. Әйтәм, син мине бәхетле итмә. Мин дөрес чыкмадым, кияүгә дөрес чыкмадым, нишләп син мине бәхетле итәргә? Ул бит ялгышулар булды. Кайчан Мин генә түгел, минемчә һәр кыз шулай, һәр хатын кыз андый нәрсә аша узгандыр дип уйлыйм мин. Безне дөрес тәрбияләмиләр булып чыга шулай. Әйе, шулай инде. Шулай инде хатын Советское кызның мышление. иреннән бәхетле. Чаптышлар. Менә әйбәт кияүгә чыкса, ул бәхетле була ала. Шул бит инде кызлар, туктагыз, әйдәгез дөресен әйтәбез. Безне ничек тәрбиялиләр? Хатын кызның бәхете яхшы кияүгә чыгуда. Бу бит инде теге кешегә әйтеп торасыз, бөтен кешедә моны әйе дип торалар безнең караучыларда. Олеся, син моның шулай түгел икәнлеген кайчан аңладың? Син дә принц көтәсең. Юк. Син бит әле Ул принц көтми. ничек инде мин Менә, 30 яшьтә дә мин принц реалист. көтә идем. Реалист, мин шуңа күрә Башка буын кешесе. Так. бәхетле итә алам үз-үземне. Кайчан син моны аңладың? Принц Менә шул бер 30 яшьләрдән 29лар, 30лар. Бу Әгәр- гына аңлый башладың. Әйе, әгәр дә менә үзең яратасың Так. икән, сине дә яратачаклар. Теге үзе тормышка мәхәббәт анда булса, үзеңнең яраткан эшеңнең тапсаң, шуңа күрә теге беренче чиратта мәхәббәт үзеңә карата барырга тиеш. Әйе, рәхәтләнеп Ләззәтләнеп яшисең. дөньяның артына тибеп яшәргә кирәк. Әйе. Күрдеңме, артына тибеп. Әйе. Зөлфия, кайбер хатын кызлар 50 яшьтә дә принц көтүчеләр әле юк түгел дип әйтер Әйе. идем мин. Бар. Корбан халәтендә утыралар. Әйе. Алар үзләре корбан булып утыралар. Кайчандыр килә, кайчандыр тормышын башлана, тормыш уже үткән. Әйе, Ул шунда шундый шулай. кызык теория кызлар, менә шундый фикер ишеткәнем бар минем. Син я корбан, я син җиңүче.
жеңуші де құрбан да болып болмай. Сен я құрбан енді міне ғұмыр бойы сен сойлайсың. Я жеңуші. Менә Зөлфия апа айтты әле. Хатын кыз ир-атны көтүп яшәргә тиеш түгел дип инде. Нишләптер минем анда тормыш үзгәрәчәк. Чыннан да ул алай булмый. Әле ул хатын маңгайында язылган. Ул кирегә дә булырга мөмкин. Әйрләп беләсезме, куркан хатын кызлардан нәрсә кирәк? Курка, Нәрсәгә кирәк? Кызлар, бик җайлы гына сөйләйсез. Әгәр дә синең бөтен якыннарың сиңа кашан кияүгә чыгасың, утырып каласың. Менә синең кебек Менә мин шундый нидә вакытта. 30 яшьтә кызлар көненә 10 мәртәбә сорамасалар, минем көнем заяга узган булайды. Чөнки минем сеңлем мине иртәрәк кияүгә чыкты. Һәм сеңлем кияүгә чыкканнан соң инде туйда ук миңа бөтен яраткан туганнарым килеп утырып калдыңмы дип әйттеләр. Шуңа күрә менә хәзер мин аны шулай дип, мин хәзер сезгә шулай дип сөйләйм, ә миңа рәхәт түгел иде аны ишетүдә. Бүтән кеше әйтеп торганда, яшен чыгара. Чөнки иң якын кешеләр ни өчендер, бәлки алар әйтләрдер, кияүгә чыгар кирәк. Мин белмидем. Мин кияүгә чыгар кирәк. Хәзер уйлыйм. Ул бит табигый процесс. Я булмаса шундый кызлар бар, балалар, мин менә бала телим диләр. Минем өчен менә ул һәрвакытта шок иде. Ничек синең әле ирең юк, ә син җимешне булай гына телисең. Чәчәксез җимеш булмаган кебек инде миңа кызлар, белмим, бәлки мин ялгышамдыр. Менә уйлап карасаң, безнең әбиләр, безнең әбигә 96 яшь. Алар өчен бит хатын кызның бәхете нидә дигән теманы күтәреп инде. Алар өчен бит бәхет гомумән икенче булган. Менә алар өчен нәрсә булган бәхет? Әби өчен мәсәлән ир табу әлбәттә, бу беренче булган. Балаларны үстерү яшәп тә булмас иде, просто. Хезмәт, чөнки авыр хезмәтне күтәрерлек кеше кирәк булган. Шулай бит. Икенчедән нәрсә ул? Балаларны аякка бастырудыр. Әйе, колхоз булсын, колхоз алга бар. Әйе. Аларга бит язып куелган. Нинди туры килә, шуңа түзеп яшисең. Бер кая барып булмый, бер нишләп булмый. Мәсәлән, минем әбине урлап киткән. Минем әбине дә урлап киткәннәр. Ул вакытта бит инде популяр. Кайтканда бер елдан соң име, Әкир уже егете кабул итмәгән. кайтырга ярамаган. Бәхет турындагылар гомумән уйланган. Алар бәхетсез дип яшәмәгәннәрдер алар, Зөлфия, миңа калса барыбер. Мен калсаларның вакыты да булмагандыр. Гомумән әбиләр турында сөйләшкәндә татар хатыны ниләр күрми дигән әсәр искә төшә. Шулай бит. Без иң рәхәт вакытта яшибез кебек кызлар. Ирләребезне дә тыңламыйбыз. Менә әбиләр вакытында, димәк, яшәр өчен тырмашып яшәү. Шулай бит әле ашау әбиләр безнең бит минем әби мәсәлән ачлыкны кичергән кеше. Алар өчен икмәк булуда. Әле дә шулай ашыйлар. Алабутадан. Без гел еракка киттек инде. Ул вакыттан әгәр дә аерып алсак, әнимнәр вакытларында инде минемчә нәрсә тагын өстәлә ул менә 60-нчы елларда, 70-нчы елларда алар өчен бәхет инде укымышлы булу, белем алу. Өстәлә шулай бит. Кешедән кимхур булмау шулай бит әле аларда барыбер ул әйбер бар. Һәм балаларыңны укытудыр мөгаен. Шулай бит. Ә инде менә безнең буынга җиткәч, ул ни дәрәҗәдә үзгәрә микән? Менә бу иң кызыгы нәрсәләр үзгәрә. Кызлар, әйдәгез әле тукталып алабыз, чөнки безнең хәзер шундый искиткеч бер кунагыбыз килеп кушылачак. Һәм аннан без барсын да тәфсилләп сораячакбыз. Сез татар хатын кызлары өчен беренче подкаст карыйсыз. 30, 40, 50. Зөлфия Валиева, Олеся Лесная, Венера Аитова һәм бүгенге искиткеч кунагыбыз. Аның турында сүзләрне әйтеп бетергесез чып-чын джентльмен. Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты. Яшь һәм шибәр. Әлмияның кушаматларында беләм. Шәүкә, Яшка. Җәвит Шакиров. İsabet kızlar şol kadar maqtadınız bir nişlerge bilmem urunda oturası kelbe sizi korsa biyip zırlap turası kele. Җәвит абый, сез безнең студиябызга керүгә атмосфера үзгәрде. Шул кадәр рәхәт, җылы булып китте. Бәйрәм атмосферасы. Кызлар сизәсезме? Kızlar, sizde kurgeç minim nindi halatda нәрселәр кичергәнне белсәгез име? Белмим инде мин. Ул мен хатын кызын яратканга күрә микән? Мин тормыш яратам. Мин хатын кызларны яратам. Мин хезмәт яратам. Шуңа күрә менә сезне белән очрашу, менә шуңа күрә безнең бүген студиядагы атмосфера аны тамашачылар да сизә торгандыр. Шулаймы? Шулай дип ышанып калабыз. Җәвит абый, чын күңелдән рәхмәт әйтәсез килә. Кызлар беләсезме, төнге гастрольләрдән кайтып, әле иртәнге 4тә кайтып, Җәвит абый инде монда килеп утырган. Рәхмәт сезгә, Җәвит абый. Тавыш ташылмаган иде диye. Рәхмәт. Хәзер ачылачак Алла биргән.
Ай, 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 ай. Тауыш бар. Сөйләшергә кәеф бар, Аллаға шөкер. Шәп. Җәүит абый, безнең бүгенге темабыз бик үтә дә нәзакәтле һәм шундый төрле яклап карарга була, шундый теманы алырга булдык. Хатын-кызның бәхете нидә? Сез бик күп халык белән аралашасыз, шулай бит күп кешеләрне күрәсез һәм ничек уйлыйсыз, ни өчен менә кайбер хатын-кызларның күзләре янып тора, икенчеләре ничектер суган гөл кебек. Көннәре белән микән ул. Хатын-кыз бит ул илаһи зат. Хатын-кыз кебек име? Менә тормышны ябләүче, менә бу соравыңа булай дип кенә җавап бирер. Имеш сине Ходай яраткан ди, шалыш кабыргадан. Әйтерсең дә аңа шуннан кулай нәрсә табылмаган. Дөрес түгел. Сине мин яраттым. Уттан, судан, нурдан битмәс хыял сүнмәс өметләрдән һәм бер моңлы җырдан. Газап куштым, янәшик үстәдем, эшкелтем тәм салдым, шатлыкларның кадерен белер өчен аз гына һәм салдым. Айлар, еллар гомер буе шулай сине бар кыламын. Синең сының рухың камилләшкән саен синнән тартынамын. Шулай да сине иҗат итеп үзем бар буламын. Онда алкышлар булырга тиеш. Җәвит Шакиров, шуның Үзегезнекеме? үзегез. Үзегезнеке? Юк, күршенеке. Сезнең үзегезнеке дигәнсең, аннары име безнеке. Инера, Искиткеч Җәвит. чыннан да хатын-кызның бәхете име? Ул беренче чиратта ул бәхетле, ул якты дөньяга туу белән. Без барыбыз да бәхетле. Ул бәхетле ана булу белән, ул бәхетле үзенең яраткан эшен табу белән, бәхетле яраттыра белү белән һәм ярата белү белән бәхетледер дип әйтәсем килә. Менә гомумән алганда хатын-кызны бәхетле итеп буламы? Була, Үзе бәхетле була алмаса. була. Ул бездән тора. Ул ирләрдән тора. Сез ирләрдән тора дип уйлыйсызмы? Менә минем эшем бәхет. Матур сүзләр әйтеп, якын кешене юлга озатса. Дуслар мәхәббәттән, безнең шушы зур бәхеттән ак көнләшү белән көнләшсә. Чыннан да бәхетле итеп була. Хатын-кызны бәхетле итәр өчен аңа күп нәрсә кирәкми. Һәр туган таң саен име бер җылы матур сүз әйтсәң, име Языгыз, егетләр. Язабыз матур сүзләрне жәлләмәсәк, име хатын-кызларга теге бәйрәм вакытларында гына мин сине яратам дип бер теге букет чәчәк, бер чәчәк гөлләмәсе кайтарып бирү генә ул бәхет итү түгел. Инде һәр көнне матур сүзләр белән көнне башлап, яраткан кешең белән кара каршы утырып, име матур итеп тәмләп шәйләр эчү, сөйләшер сүзең булу. Менә бу зур бәхет. Дөрес түгел әллә? Ну бит һәр хатын-кызга андый бәхет тәтми, кызганычка Менә каршы. чәчәк дигәндә, чәчәк бүләк итәсең соң, еш бүләк итәсең. Минме? Зөлфия апага. Чәчәкне мин генә түгел, тамашачылар да күп бүләк Менә, итәләр. шуңа Аллага күрә шөкер. дә. Чәчәк бүләк итәм. Ярый да Зөлфия апаның эше шундый. Аңа Әйе. тамашачы бүләк итә. Менә Менә ирләргә чәчәк көн саен чәчәк алыр өчен ни эшләргә кирәк? Кайда эшләргә кирәк? Эшләргә Нәрсә кирәк. эшләргә тиеш Җаен хатын-кыз? табарга кирәк. Җаен табарга кирәк. Чәчәк, ул бит инде юк чәчәк кенә түгел. Безнең хатын-кызның күңелен күтәрә торган чәчәк кенә түгел бит. Башка әйберләре дә бар. Әйдә тизеп Ул китәбез. нюанслар бик күп чыннан да. Күп бит. Сез ничә ел инде хәзер бәхетле никахта, Җәвит абый? Без 38 ел бәхетле никахта. Менә сез 38 ел дәврендә менә шушы сорауга, хатын-кызның бәхете нидә дигән сорауга сезнең җавапларыгыз үзгәрдеме? Әйтик, башта уйлаган идем булай дип, ул булай килеп чыккан икән дип мәсәлән. Юк, үзгәрмәде. Ничек тормышны башладык име? Теге курка гына башлау ул иде һәр гаиләгә дә хас нәрсә име? Әмма ләкин яши бер-береңне аңлау, арада мәхәббәт булырга тиеш. Бер-береңне аңлау булырга тиеш. Бер-береңгә юл кую булырга тиеш. Шуңа күрә гаиләнең бөтен бәхете ул бит әйтәләр менә 3 нәрсә. Гаиләнең тотыруклылыгында 3 шушындый иң мөһим роль уйный торган 3 әйбер бар. Беренчесе ир белән хатын арасындагы мөнәсәбәт. Хатынның иргә, ирнең хатынга карата мөнәсәбәте, ир белән хатынның балаларга карата мөнәсәбәте һәм балаларның мәхәббәт җимешләренең әти белән әнигә карата мөнәсәбәте. Менә бу гаиләнең иң тотыруклы, иң кирәкле фундаменты дип әйтсәм дөрес булыр. Җәвит абый, бу тирәнлеккә хәтта без дә әзер түгел идек, кызлар, әйме? Минде дә төшерәсез шул кайнага төшер. Миндә өстәгенә йөзәрмен дигәне мәхәббәт тирәсендә. Тирәнгәрәк китте. Җәвит абый, менә тормышта төрле ситуациялар була бит инде. Җил бураннарсыз, давылларсыз булмый шулай бит. Хатын-кызның кәефе дә үзгәрергә мөмкин. Иратлар кайчагында аңлый алмыйбыз дип әйтәләр. Ни өчен, нәрсә белән бәйле ул? Менә сезнең бармы шундый
Берәр, белмим, лайфхак дип әйтикме, менә теләсә кайсы Дөресен хатын әйтегез. кызларны, менә теләсә кайсы хатын кызны кәефен күтәрергә була, бәхетлерәк итеп була, әгәр дә сез егетләр менә шушыны эшләсәгез. Менә гади адымнар ниндидер. Бу очракта мин бу сорауга ничек дип җавап бирим икән? Шуңа да хатын кызны бәхетле итәр өчен күп тә кирәкми торгандыр. Ул бит менә мин үземнең Зөлфия әкәемә карата мин аның нәрсә яратканын беләм. Кайсы бер хатын кызның бит әле аның күңелен күтәрер өчен, бәлки ул авыр характерлы ни булырга Кайсы бер хатын кыз үзе дә белми нәрсә яратканын. Әйе. Менә анда читендриме, анда белеп булмый. Менә Үзе дә белмәсә. Зөлфия, син дөрес әйтәсең. Сез өчәүләшеп миңа гаебе ташландыгыз бит. Дөрес аңлаттыгыз. Мин монда Шуңа күрә абарына. ничә ел гомер буена яшәгән ирдә үзенең хатыны неме, гомумән хатын кызны аңлап бетереп булмый. Менә мин бу сорауга шулай ук шигъри юллар белән җавап бирәсем килә. Сезнең серле, сез аңлап бетермәсәк, ничә ел яшәсәк тә сезнең күңел халәте име ул кара урман. Ул безнеке дә шулай, сезнеке дә шулай. Аның сукмакларын алашырлык, әмма ләкин менә нәкъ синең соравыңа, Рәйме, 3 могҗиза мине әсир итте. Җир, янә күк, янә хатын кеше. 3 сер мине уйга шомга салды. Җир, янә күк, янә хатын кеше. Җирнең сире бетә. Күк сайга. Төбе күрдер менә ачылыр да. Хатын кешегә дә ачылмас сер. Тылсым булып калыр ахырында. Сез иң тылсымны, менә хатын кыздан да тылсымлы кеше. Хатын кыз ул уникаль зат. Аны бер ишектә аңлап бетереп бул. Менә хатын кыз гына бит ул име, Ходай Тәгалә биргән кожын башта җылкый. Анда нягадыр шуны ясап куя. Дөрес түгелме? Шулай бит инде кызлар. Тапкырлыкка килгәндә име сезнең белән ярышып булмый. Менә мин гади генә бер мисал китерәм име. Теге бер хатынның ире балыкка киткән. Шалтырата, ире телефонны алмый икән. Йөгереп күрше хатынына кергәндә, минем дивана балыкка киткән иде. Шалтыратан трубканы алмый. Любовницасы сөяркәсе бар ахыры. Күрше хатыны тынычландыра. Тыңлап торыгыз. Булай дип бер кем дә җавап бирә алмый. Син күршекәем, алай начар уйлама әле. Бәлки ул батып үлгәндер ди. Тагын бер рәтрәк. Кемнең башына килә? Ирләр дә моны әйтә алмый. Шуңа күрә сезнең белән бәхәсләшмәйм. Сез уникаль, сез әйбәт, сез менә син джентльмен дигәннән хәзер бит хатын кызлар инде сөйләшә башласаң, я берәр кияүгә чыгасы кызы булса инде шундыйрак җегет тап, менә джентльмен булсын. Гарәйтәләр, джентльменнар юк бит инде хәзер. Шулай диләр бит. Берәү әйтә икән, мин берне күрдем, берне джентльмен дип әйтәли. Кая, кашан? Менә бер көн яңгыр яуганда хатынының өстендә зонтик тотып сәгатьләр буена басып торды. Хатыны машина көпчәген алыштырганда дип әйтәли. Менә шуңа күрә Җәүит абый, Зөлфия апаның без инде бераз төпшенәбез, гафу итерсез инде бүген шундый тапшырубыз шундый бит. Зөлфия апаның үзенең сорыйм ул менә миңа шушы кирәк дип әйтик. Теге үзең бел дип түгел, менә мин шушыны яратам. Менә шу сез 37 ел буе аны үзегез кәметмә 38 хәзер тагын булай сөйләсә 48 өстәп куя. Хәзер монда wish-list дигән әйбер бар. Туган көнгә мәсәлән, бүләкләрне карап алу. Менә безнең гаиләдә андай әйбер юк. Миңа бу әйбер кирәк. Аны бөтен әйбер дә бар. Мин Зөлфия ул бүләк алырга, ул бик ди, ул таләпчән, ул кешегә бер әйбер баласы булса да, ул иң кирәкле әйберне алырга тиеш. Шулай булырга тиеш, чөнки ярам әйтәм монсы да матур. Юк. Ул син алып биргән әйбер, ул сине хәтерләтеп торырга тиеш. Ул файдалы әйбер булырга тиеш. Һәм бигрәк тә көнкүрештә, кыйбатлыгында тормый бит. Кайсы вакытта менә без балалар бит инде бүләк бирәләр име, матур гына әйтеп, теге үз куллары белән рәсем ясаган Балалар бит ул җәүит абый. Балалардан бөтен нәрсә дә кадерле. Мин килешәм. Әмма дә ләкин менә дия дә бүләк, тимә дә бүләк. Аны бер кайчан да мин бүләк ала белмим беренче чиратта. Мин бүләк ала белмим. Мин Акча гына бирәм. Пачкасы үзем Җибәрәсез. Пачкасы белән. Миннән дә сорап тормый, акчаны үзеңдә дә бар. Субханалла. Мин булай диммен. Менә кайсы вакытта кибеттә шулай бер кирәк дип теге искә төшә инде. Я яңа ел алдыннан 1-3-4 ай кала, йөри бит инде кибетләрдә бергә йөрибез дә инде. Менә бу ай бер кирәк, бу ай бер кирәк. Зөлфия
Ал сен мұны мен. Шундай әйбет ал деймін. Алада бұл сеңа яңа елға бөлек бұл дейді деп қоям мен. Мен жайлығына құтылам. Практичный деп әйтәләр моны орыслар. Җәй таби туктале. Менә бөтен әйбер шундый майлы, тәмле, конфетле, бик матур име. Менә 38 ел бергә яшәгәндә име. Неужели хатын-кыз каядыр үпкәләп, сөйләшмичә, нәрсәдер сорап озак кына көтеп, син бирмичә, шуны алмыйча аңа, аны аңламыйча йөргән дөресен әйтәле берәр сер ачале, берәр сер түгел, нәрсә дип әйтим. Менә Сер пердесен. Лайфхак та түгел ул. Менә ниндидер не торак әйбер. Зөлфия, син шул кадәр минем белән янәшә утырасың әйме. Минем Зөлфиядән бәхетләрем бар инде. Идә дә Зөлфия, монда да Зөлфия. Без Зөлфия апаны шулай үлеп яратабыз. Аңа бирсә тамшуларыбыз да көтеп калабыз. Аның белән әле сөйләшәс темалар күп. Әлегә ул монда түгел, шуңа күрә без инде күбрәк башка кешеләр өчен дә файдалы булсын дип сездән беләсе килә. Ну син гел матур якларны сөйлисең. Менә нәрсәдер беләсе килә шундый менә без бер атна аерым яшәп тордык. Ул китте авылга бер атна шунда торды, мин монда уйлап йөрдем. Ничек татулашырга? Хәзер бу яшьтә андый фикер башка да килгән юк. Бу яшьтә түгел инде, хәзер миңа да килгәне юк. Яшь чакта бит. Моңа кадәр сез бу дәрәҗәгә узак бардыгыз. Яшь чакта үпкәләшсәк тә без бик узак сөйләшмичә торган чак булмады. Кем беренче адым ясый мәсәлән? Кайчагында мин ясыйм, кайчагында ул ясый. Безнең өйдә менә һич яшерен батырын түгел, без инде ул турыда сөйләгәнез дә бар име? Көнләшү, мөхәббәт темасында, я булмаса берәр ни өчен бездә бер кайчанда тавыш чыккан юк. Бездә бары тик име ул сәнгать кешеләрендә ул барсында да шулайдыр. Ачуланышу, үпкәләшү, ул яңа концерт программасы эшләгәндә килеп туа. Я монысы ярамый, мин менә шулай итәсе килә, аның үз фикере. Менә без ул вакытта да үпкәләшеп алабыз. Булай ныклап, теге шатакарман килеп, ачуланышкан андый вакыт безнең булганы, мин искә дә төшермим, хәтерләмим. Сез шул кадәр һәр вакытта бергә эштә дә, иҗатта да бергә. Хәзер күп кешеләр бит гомумән шундый фикер әйтәләр, аерым бүлмәдә йокларга кирәк икән. Менә шуны сорамакчы идем, миңа кызык ул әйбер хәзер. Җәй таби, бүлдердем сезне. Дип әйтәсе килми инде бер-берегездән, әмма кирәкме? Аерым йоклыйсызмы, бергә йоклыйсызмы? Кызык миңа бармы? Сезнең караватларыгыз ике, бер карават йоклыйсызмы сез? Дала чаклы карават. Берәү. Одеял икәү? Юк, берәү. Менә мендәр ишәү. Менә мин Зөлфиянең әтисе белән әнисенең име менә алар 68 ел бергә яшәделәр. 68 ел бергә гомер иттеләр. Әни белән әтинең әйткән сүзләре бар. Алар бер кашанда, менә мин белгәнне, мин ничә ел кияү булып килеп, аларның име белән, алар бер кашанда аерым йокламадылар. Шулай бер йокы бүлмәсенә кирип китәләр. Һәм әти белән әнинең әйткән сүзе: балалар, ачуланышсагыз да, тиргәшсәгез дә, бер юрган астында ябынып ятыгыз дип. Менә бу акыллы сүзләр. Искиткеч акыллы сүзләр. Табиблар әйтә, 40 яшьтән соң хатын-кыз белән ир заты аерым йокларга тиеш. Чөнки аларның энергиялары белән бергә тоташып торса, алар йокысы туймый, и сәламәтлеккә зыянлы. Минем туктагыз әле, гафу итегез, мин хәтта сезне бүлдерәм. Мин ишеткәнем бар, хатын-кыз белән ир-атның тән температурасы төрле, шуңа күрә алар билгеле бер яшьтә, аеруча алар аерым юрганнар белән ятырга Алайны түгел ишеткәнем бар. Борынгы мәктәпләрдә, Англиядә хәтта кызларны һәм малайларны төрле температураларда утканнар мәктәптә. Кызларга җылырак кирәк. Җылы температурада хатын-кызның әйбәтрәк эшли башлый. Малайларны әзрәк түбәнрәк температура белән. Алар салкында әйбәт селкенә башлыйлар. Дөрес иши. Менә минем темпераментура зашкаливает. Зөлфия ул елан-елында туган. Ул салкынча. Тәрәзәне ачып йоклый. Мин дә тәрәзәне ачып йоклыйм. Ул киресенчә тәрәзәне ябып, әле юрган ябынып, алар шитилгә ялга барсаң да, кондиционерда кабызмый. Аңа җылы җитмәй. Менә бит аның елан-елында туганлыгы шул кадәр неме, ул менә бөгәрләнеп йоклый, һәм минем куеныма кирип сарылып йоклый. Ысылдамыймы? Ысылдамыймы? 30-40-50. Бер кияү балакай кайткан бит. Бергә әтиләр, әниләр белән кызның әтисе, әнисе белән бергә торалардыр инде. Кияү балакай кайтканда фатирга звонокка басканда, ну, кайф яхшы инде, каяндыр, әдрәк кайф яхшы.
Дегеннән бабасы ишек ачкач сөйләшерлек рәте юк икән. Теге кияү идеме дип сорый икән бабасына. Бабасы икесе дә иде дип әйтә. Елан иде. Ысылдашырга вакыт юк. Дөресен әйтәм. Инде менә бар шундый гаиләләр. Мин дуслар арасында да бар. Алар инде күптән аерым. Мин мәсәлән менә бәлки күрсәтмәсез дәйме, бәлки үзем атарсыз булып. Мин хырлыйм. Менә соңгы бер Моны күрсәтергә кирәк. Белсеннәр. Обязательно. Башланды, ниһаять башланды. Хырлыйм. Но Зөлфия апагыз ул шулай ук түзә. Димә, мин ди төннәр буена йоклап сине саклап утырган чакларым бар ди. Ул тибеп җибәрмиме соң? Кит инде әйләндереп борып. Юк инде борып, моторым әйләнеп ят гырылдыйсың дип әйтә. Әйтә, алай гына әйтә. Ну, не булышмый. Юк, ишисең инде, андый чаклары да бар. Ана мин турып чыгып китәм, я эш буенча шунда йоклап ал инде, ярамый да, шулама тиргәшмә дип. Менә нишисең инде? Менә турыда килми торгандыр. Безнең бит йолдызлыклар, ул игезәкләр йолдызлык астында туган. Мин бит инде укчы. Безнең гороскоп буенча карасаң, без бер-беребезгә гомумән туры килмибез. Туры килмисез. Килмибез, шулай диләр. Нишләп? Менә кайсы вакытта сез ничек яшисез диләр. Аллага шөкер. Менә бит. Теге бер әйтә, сез бергә торасызмы соң? Бергә яшисез? Юк, бергә тормыйбыз. Ничек бергә тормыйсыз? Юк, мин иртәрәк торам, аннан хатын торам. Бергә инде. Ир белән хатын кавышкан икән, име? Элекке бабаларның, теге ата бабаларның әйткән сүзе бар. Кыз балага да шулай. Әйе. Кызым, килен булып төшкән җиреңдә таш бул дип әйтә. Шуңа күрә ул бер нәрсә дә җиңел генә бирелми. Гаилә ул шундый нәрсә, гаилә эчендәге бер ул сер, ул бер кайчанда теге читкә чыгарга тиеш түгел. Ну, хезмәт дип әйтәсез инде, имеш, шушы мөнәсәбәтләр өстендә эш гомер буе бара дип әйтәсез, димәк. Бара. Гомер буе. Кеше гомер буе яши, күпме яши, гомер буе хезмәт итә. Әгәр дә әз генә хезмәттән тукталсаң, димәк, синең фантазияң юк, синең тормышка карашың башкача, димәк инде син ней теге киләсен уйламыйсың, хәзер тизрәк бетсә ярар дип уйлыйсың. Кеше өмет белән яшәргә тиеш. Безнең карап утыручылар бераз гына теге шаккатып куйган кешеләр дә бардыр, әле өйләнмәгән, кияүгә чыкмаган, анда әле эшләргә дә кирәкмени әле, ул мөнәсәбәтләргә Сине кирәк сыңа әле бу миңа дип. сораулар. Юк. Син кияүгә чыгасың киләсең мен. Килә. Ну без бәхетсез итәсең икән. Һәр кешегә Зөлфия, берәү әйтә икән, бер җегет килгән бер кызга. Синең әниеңә минем кебек шушындый яхшы кияү кирәкмеме? Юк, кирәкми. Тегесеннән дә котылып булмый дип әйтә. Шәһәр әйтә. Бәхетле булыгыз. Иң мөһиме бәхетле булыгыз. Җавит абый, менә без гомумән сезнең гаилә турында сөйләшкән вакытта, бу кызлар чыннан да шаккаткыч, без аерып әйтә алмыйбыз. Менә Зөлфия апа үзе монда булмаса да, яхшы түгел бер карасаң аның турында сөйләшү. Әмма үзеннән үзе сөйләшү Зөлфия апага Зөлфия апа. Без яратабыз. Бәйрәм белән. Менә хатын кызның име, Венера, хатын кызның бары менә гаилә. Икесе дә бер сферада эшләгән кеше, ул аны аңлый. Кайсы бер кешеләр әйтә, ике тәкә башы бер казанга сыймый дип. Әйе. Әмма дә ләкин сыя. Менә бу очракта адәм баласының психологиясе дөрес булырга тиеш. Гаиләнең нәрсә икәнен белергә тиеш. Без хәтта өйдә торган вакытта да, ну өйбез үз йортыбыз белән торгач, безнең хезмәт тә күп. Анда бер-беребездән да я мин бакчада, я ишек алдында кыш булса иде, кар тегесе булса. Әйе, анда. Әле аңа чаклы безнең әле тагын бер бакча бар әле. Жүләр хатыны мактар дийме? Минем теге жүләр дигәннән Зөлфия миңа кияүгә чыккач, дус кызлар әйтә икән, ник ул җәвиткә кияүгә чыктың? Аның дивана жүләр икәне маңгаена язылган бит дигәч, Зөлфия апага шунда әйткән, ул вакытта аны щелкасы бар иде дип әйтә. Күрмәдеңме? Күрмәгән дип әйтә. Хәзердә шул белән йөрисең, кара әле. Хәзердә яшәп кызлар. Ул бер тик тормый. Менә иртән аякка баса, име? Оныклар килсә инде ул кухнядан чыкмый. Чөнки өчесе өч төрле ашый. Тегесе монсын, ул бер кайчан да иренми. Менә мин хәзер һич кенә дә ялган түгел. Менә шун бүген инде ашылып китеп рәхәтләнеп сөйләшик әле. Чөнки мин гомумән үземнең дөньяда иң бәхетле кеше дип саныйм. Чөнки миңа әнкәй, име, иң зур теләкләрнең берсе балам бәхетле булган булса ярар иде. Иманлы
акыллы, уңган хатын насип итсә ярар дигәндер. Менә мин Һәр ананың Худайдан сүзедер. һәр ананың теләге шул. Аның Зөлфиянең ул тик тормый, ул бары шөгыльдә, ул менә кайсы хатын кызыймы, менә гади генә мисал, 400-500 язгылыкка петуни утырта. Гөлбакча бит Үзе, сезнең анда. үзе. Бөтен Сатырга җирдә. Аллам. Акча да бар бит. Мин әйтәм, мин аны Сатырга сатып түгел, алмыйсың. Юк, сез петуниның нәрсә Мен икәнен былтыр утыртып карадым, быел утыртмаячакмын. сабырлыгың җитмәдеме? Үй тулды, җир белән, кругом чәчәк, аны 30 сумга берсен сатып алып була менә дигән. Аның Сер ачам Зөлфия апага да әйттем. менә юк, аны бит әле концертларыбыз, Зөлфия апа икенче гастрольләреме, әле башка эштә бара. Өйдә генә тормый бит ул, Зөлфия апа. Ул һәрберсенә шунда әле бит кар сибеп шуны утыртыра һәрбер орлыгын име. Әле бит аннан кире аны бер-берсеннән айырып утыртырга кирәк. Әле теге менә мондый гына пипитка белән шуңа тамчылап кына име. Аны үскән саен мин әйтәм, менә сабырлык кешедә. Мин берәр эш кушсалар, мин башта җимерәм. Миндә сабырлык, түземлек дигән әйбер юк. Аңарда ул сабырлык бар. Җәүдәт абый, без менә сезнең әйтә башладым инде, сезне аерып әйтә алмыйбыз, име, Зөлфия ападан. Шулай да менә хәзер сез гомумән ниндидер уникаль, үзегез әйтеп торасыз, уникаль шундый пар, төрле яклап сез сөйләгән, менә китаптагыча дип әйтәләр бит, шулай бит кызлар, китаптагыча дип әйтәләр. Күп кешенең китаптагыча гына бармый шул. Һәм хатын-кызлар да төрле. Сез аны сизәсездер, сез бит күп халык белән аралашасыз. Ничек уйлыйсыз? Ни өчен берселәре алар шундый бәхетле булып яшиләр, тормышлары җиңел булмасалар да, авырлыклар булса да, эшләре күп булса да, алар һәр вакытта менә шундый. Икенчеләре рәхәт тормышта да Тәм тапмыйлар. Нишләп шулай килеп чыга ул? Менә нәрсәдә моның хикмәте? Менә хатын-кызга беренче чиратта име ир белән яшәр өчен ялкау булмаска кирәк. Кызлар бу бит. Менә Искиткеч дөрестлек. ялкаулыкны име аны берничә шиктә тәрбияләп бетереп булмый. Ул Зөлфия апагызның әйткән сүзе. Дөрес. Менә ул әйтә, чисталыкмы шулай ук. Менә әгәр дә хатын-кыз гаиләдә күреп үскән икән, чисталыкмы име? Аны да берничә үзгәртеп булмый. Бар шундый гаиләләр, бүтән нәрсәсе дә бар име. Әмма ләкин килеп керәсең, без или шундый чисталыкка йөргәнме? Ну, гади генә, ну аны бит инде алып куеп була, улай берне шул урынга дип. Менә шунда алып куймаган. Һәм хатын-кызның име, менә иң яхшы сыйфаты гаиләдә яшәр өчен менә тәмле ризык пешерү. Ямагат, менә гаиләләр аерыла име, хатын ирдән күбрәк инде ир хатыннан гаеп эзли. Ямагат ул гаеп икесендә дә бар. Ике кеше. Аны уйларга гына кирәк, аны белергә генә кирәк. Шуңа күрә менә характерлар туры килмәде. Әгәр дә хатын-кыз өйдә ашарга пешерми икән, ирне ир итеп санламый икән, гел акчап кайтканын гына көтеп тора икән, нинди гаилә? Мин килешмим. Бергә тапкан мал гына бәрәкәтле, бергә тапкан мал гына тәмле, ризыкта Һәр кеше үз хезмәтендә. үз хезмәте Хатын-кызы ен карый. Мин дөрес әйтмим әллә Зөлфия? Җәүдәт абый хәбит инде моднанда клининглар чакыру, өйгә доставкалар. Бар шундый гаиләләр, алар өйдә ашамыйлар, кайдыр ашыйлар, әмма бәхетле яшиләр. Алар икесенә дә норм. Акча бар, клининг чакырды, чистай. Бу тема Минем тема түгел. Минем тема. Куркытма әле. Зөлфия утыра алаймы? Телевизор карап. Мин тизен ине җыштырып алыйм әле. Мин өйдә вакытта, мин иң яратмаганым менә идән җуган чагы. Ягъни Син өйдә булганда. ул тик тора алмый. Мин әйтәм, чакыр менә шу компанияларны. Әйе. Ничек кертә? Юк. Нигә чакырмыйсың, мин әйтәм. Күптә түгел бит менә. Бәясәләрне ни тормый. Өйгә чит кешене кертергә яратмыйм. Кемдер курка. Куркуда да түгел. Әйтерләр, менә үзе җыштырмады, ана сүзе бар. Танылар бит әле Җәүдәт абый. Сез бит шундый танылар. Ул шуны ярата. Ул аның өчен зарядка. Ул дәртләнеп китә. Ул җомга алдыннан инде җыштырылмаган көн юк инде безнең. Атнага бер тапкыр ул генеральный, инде көндәлек теге кухня тирәсендә ул һәр вакыт. Җәүдәт абый, хәзер сезне тыңлап торып, монда күпме хатын-кызлар әллә нишләп киткәннәрдер инде. Минем белән
нәрсәдер алай Әйе, түгел, алай мин бик түгел. яхшы хатын-кыз түгел, минем Җомга бәхетле алдыннан җыештырырга буласым юк. яратмыйм. Минем ирмам Әйе. Көн сайын пешерәсем килми. Менә бу сүзләрне сиңа карап сөйли, Ялкау. ялкау булма, кияүгә чыгасың бар. Акча эшлә диген. Теге җәмәгать кайсы бер теге хатыннар инде Зөлфия апагыз да интервью биргән вакытта шушы сүзләрне әйтә. Күп нәрсә хатын-кыздан тора. Яраттыра белүдә, яратуда, гаиләнең учагы ул бит хатын-кыздан тора җәмәгать. Өйгә кайтып керәсең килсә, димәк сине өйдә менә яраткан кешең көтеп тора. Менә мин нәрсә әйтәсем килә? Эй хатын-кыз, сүнәр иде тормыш син булмасаң әгәр дөньяда. Искерсә дә җирдә дәвер буат нәфислегең синең өр-яңа. Йөзләреңдә якты хисләр белән, изгелегең белән балкытып, "И җаным" дип әйтеп куюыңда нәкъ бер кояш бар кебек. Башка көнне сезне хөрмәтләүдә без ир-егетләр бераз талымсыз, бүген исә рыцарь егетләрчә кулларын кысып сәлам бирә, ирләр заты сезне хатын-кыз. Нәфисләнә барсын хисләребез, күркәмләнә барсын дөньялар, ялкындырак булсын мәхәббәтләр, дәвамлырак булсын гомерләр. Амин. Амин. Бу да күршенекеме? Бу да күршенекеме? Теге күршенеке дигәннән теге малай да сорый икән бит. Әнисен әйтә. Әни фәрештәләр очамы ул? Оча. Ние? Менә әти күрше хатынына фәрештәм дип әйтте. Хәзер ул мине танышар дип әйтә. Шыртам мин. Күршенеке түгел, Аллага шөкер. Җәвит абый, бик зур рәхмәт. Сезнең менә беләсезме, булай бит шундый китаптагыча дигән әйберләрне, хәзер күп әйберләрне теге бөтен кеше кире кага башлый. Шулай бит. Ничек кенә менә кызлар уйланганыгыз бармы? Ничектер кешеләр барыбер асылдан китсәләр дә шуңа әйләнеп кайталар. Барыбер ниндер хакыйкать бер үк. Мәхәббәт, ул тырышлык, сабырлыксыз булмыйдыр инде ул. Булай мәхәббәт нәрсә соң ул мәхәббәт? Ул бит инде бик күп башка шундый сыйфатлар җыелмасы. Һәм сезнең кебек парлар булганда безгә үзебезгә дә менә ничектер үрнәк булып торган парлар булганда, безнең тамашачыларыбызга да мин уйлыйм, үзебез өстендә эшләр өчен бу бик яхшы бер маяк. Рәхмәт сезгә. Үрнәк бу. Менә тормыш ул үзе калын китап. Һәм гаилә белән гаилә корып яшәгән вакытта Ходаем Аллакаем име менә шушы китапның бер битендә җыртып ташларлык булмасын. Көн сайын. Көн сайын укырлык булсын. Әле ул гына да түгел. Әле бездән соң килгән буын ул әти белән әни балаларга нинди үрнәк күрсәтә, име? Алар шуны кабатлый. Хәтта безнең онук, менә онуклар, име? Олы кыз инде, онугыбыз инде 13 яшь, ул да әйтә, әнисенә әйтә инде, әтисенә, менә миңа, минем, менә бездә карт әтәй бит инде, карт әтәй дип әйтә, тәтәй дип әйтәләр. Минем булачак ирем менә тәтәй кебек кеше булсын иде. Менә 13 яшь. Әйбәт. Чөнки ни алай дип әйтәсең? Ул нәнәгә бер начар сүз әйтми, бер авыр сүз әйтми, бер кычкырмый да, ул матурым, Зөлфушем дип кенә тора дип әйтә. Менә бала күреп үсә, шуңа күрә гаилә оясында ни? Ишкынында шул. Искиткеч, рәхмәт сезгә. Алкышларыбыз сезнең өчен. Сез безне шулкадәр рухландырдыгыз, илһамландырдыгыз һәм без Бәхетле иттегез. Бәхетле иттегез һәм без һәрберебез чыннан да уйлана башладык. Үзебезгә дә тагы да яхшырак булырга, тырышырга, үзебезнең тормышыбызны матурлатырга. Бу чыннан да шулай бит, кызлар, каяндыр көтеп торасы юк, бар нәрсә дә үз кулыңда. Бик зур рәхмәт, башка тапшыруларда сезне көтеп калабыз. Зөлфия апага сәлам әйтегез. Зөлфия апа, сез искиткеч. Менә Зөлфия апаның бөтен хезмәтен без бүген тапшыруда Яраттым, яратачакмын. Хәзер кайтам. Рәхмәт. Рәхмәт, кызлар, Бәйрәм белән. 30-40-50. Сез татарча хатын-кызлар өчен беренче подкаст карыйсыз. 30-40-50 Олеся, Зөлфия, Венера. Без дуслар дөресен әйткәндә бераз шок хәлендәйме? Җәүт абыдан соң. Безнең студияга идеаль ир-ат килде. Рыцарь. Соңгы рыцарь. Татарча рыцарьның сүзе бармы ул, кызлар? Белмим. Белмим, бәлки пәһлеван.
каһарман, аны тыңлап утырганда шок катасың. Менә шушындый дәрәҗәдә 38 ел бергә яшәгәннән соң, ирең синең турында шушы дәрәҗәдә туктамый сөйли ала икән, нинди хатын кыз булырга тиешсең, Зөлфия? Искиткеч, Зөлфия апа. Зөлфия апа искиткеч хатын кыз. Беләсезме, миңа калса, мин менә уйлап утырам әлеме. Зөлфия апа миңа калса, ул нинди генә ир белән дә бәхетле була алыр иде. Бәлки Җавит абыйга ошап бетмәс бу сүзләриме. Мин аны Җавит абыйны кимсетер өчен әйтмим. Зөлфия апа ул тормыштан тәм таба торган, үзеннән үзе бәхетле була торган ханым, хатын кыз. Шуңа күрә менә сире шунда дип уйлыйм мин. Алар бит әле икесе дә пар килгәннәр. Мәсәлән, Җавит абый үзе нинди идеал, шулай бит инде. Акчасын Бу эшли. гомумән эталон пар. Эталон. Андыйлар юк. Бу чыннан да китаптагы бу бит яшь буын эчендә гомумән безнең эчендә барыбыз өчен дә ниндидер үрнәк булып тора, ниндидер планка дип әйтәләр бит. Менә шундый булырга тырышырга кирәк. Хәзер бөтен кеше тырышмаска дигән шундый позицияларга тырыша. Яшәргә шулай бит. Тырышма, менә иң мөһиме сиңа синең янда булган кеше сине комачауламасын. Булай да булачак, әгәр дә сине яратса, шулай бит. Монда гомумән икенче төрле идея. Син менә әле син ничек уйлыйсың? Әгәр дә инде кызлар безгә нәтиҗәләр ясарга кирәктер бераз. Әгәр дә без менә хатын кызның бәхетен иде безнең караучыларга инде файдалы киңәшләр бирү өчен 30 яшьтән дип алсак, менә синең яшьтәгеләр плюс-минус бәхетле булу өчен нәрсә булырга тиеш дип уйлыйсың? Философский сорау инде бу, әйме. Мин әле бит кияүгә чыкмаган. Шуңа күрә синнән сорыйбыз да. Чөнки безнең инде бу менә мәсәлән килеп киткәч Җавит абый, әгәр дә әйтәсе килә инде ир-аттан димме? Ләкин мин кияүгә чыкмаганлыктан, минем нишләптер хатын кызның бәхете ул яраткан эштәндер дип уйлыйм. Шулай. Нишләптер Бүгенге көндә бүгенге көндә үзеңә акча да эшләү анда, яраткан эшеңне табу, ничектер үзеңә рәхәтлек бирә торган. Эшең мәхәббәтеңне очратсаң, син эшеңнән аерыла аласың? Юк. Менә шул. Юк. Дип уйлыйсың әлегә. Кем була бит әлеме? Кем була бит әле? Кара, әйдә бер 5 мәсәлән критерий әйтсәк, 30 яшьлекләр плюс-минус, 25-30 дип әйтик инде, 35 бәлки. Нәрсәләр тагын мөһим? Яраткан эш, тагын нәрсә. Димәк, эш булгач акчасы булырга тиеш, әйме? Әллә акча алай ук мөһим түгелме? Әлбәттә инде. Хәзерге вакытта акча миңа калса беренче урыннарда. Тагын нәрсәләр 5-кә кертик инде. Менә уйланып утырам мин. Юк, 30 яшьтә бит ул башкача. Синең эшеңне хөрмәт итү. Бәлки ул сиңа әйтергәндә булай эшләмә, тегеләй эшләмә дип, бу сиңа туры килми дип. Мәсәлән, син сәхнәдә җырлыйсың, сәхнәдән китәргә кирәк дип. Бар бит инде анда ирләр. Өйдә утырасың. Бу безнекеләр турында түгел. Тагын нәрсә? Күп инде алар, бөтенесе бергә. Һәм әйдә эшне әйттең, тагын икене. Характерыңны кабул итү мәсәлән. Ничек бар сине кабул итү, яхшыртмыйча. Бу һәр яшькә дә килешәдер, монда шулай бит. Инде һәр яшькә килешә. Мәсәлән, син анда хатын кызның төрле чагы була инде. Үзебез беләбез. Без бит әле нәрсә бәхетле булыр өчен дибез. Менә хатын кызга үзенә бәхетле булыр өчен нинди критерийлар булырга тиеш, нәрсә, нинди факторлар булырга тиеш. Эше, димәк, акчасы, үзен ничек бар шулай кабул итү, үзен кабул итү бу гомумән бик фәлсәфи әйбер, шулай бит. Гомумән эзләп йөрмәскә кирәк ирләрне. Нәрсәгә кирәк аны эзләп йөрергә? Ул үзе таба. Син үзең бәхетле булсаң, үзеннән үзең канәгать булып яшәсәң, тормышны яратып яшәсәң, беләсезме, ирләр менә булай итеп түгәрәккә алалар сине. И син просто әйләнеп сайлый башлыйсың. Без һаман идеаль тормыш турында сөйләшәбез кебек. 30 яшьтә Зөлфия, синең ниндиләр бар иде, менә критерийлар, тагын нәрсәләр өстәр идең син бәхетле булыр өчен? Ничек уйлыйдың, нәрсә? 30 яшьтәме? 30 яшьтә мин кияүдә идем. Мин 26 яшьтә кияүгә чыктым. 30 яшьтә мин малаемны таптым. Менә беренче балам минем 30 яшьтә туды. Синең Анда инде минем критерийларым уже гаилә турында уйлау, үзгәрә, шулай бит. Үзгәрә иде. Менә мин инде үземне 40 яшьлекләргә кертәм, әкренләп үземне әзерлим әлеге вакытка һәм менә уйланып утырам. 40 яшьтә нәрсәләр мөһим? Мин 32 яшьтә кияүгә чыктым. Һәм 30 яшьтәге күп кенә Алиса син әйткән әйберләр, чыннан да мин аларны аңлыйм. Әмма 40 яшьтә миңа калса, ул барбер балалар беренче планга чыга.
Үзара мөнәсәбәтләрең яхшы булу, сине аңлый торган кеше, яныңда таянырдай кеше булу. Бу беренчедер, шулай бит. Балаларың, үзең, балаларың, якыннарың исән-сау сәламәт булу. Белмим, бу ниндидер картайган кеше фикерләре 40 Бу яшьтә иргә карагандамы беренче урында балалар? Бу иң беренче менә уйлаган вакытта нәрсә телисең? Менә миңа бәхетле булыр өчен кызлар менә уйлыйм, нәрсә булырга тиеш? Миңа гаиләм, якыннарым исән-сау сәламәт булырга тиеш. Бу шундый баналь сүзләр, әмма 40 яшькә миңа иң беренче шушы фикер килә. Венера, менә кияүгә чыкмаган 40 яшьлек хатыннар. Алар өчен дә якын кешеләре сау сәламәт булуы минемчә бик мөһимдер. Чөнки 40 яшьтә син сәламәтлекнең инде бәхеттә зур роле булуын аңлый башлыйсың. Демәк, 40 яшьтә миңа калса, сәламәтлек өстәлә, син аның турында уйлыйсың. Спорттан үзенең кайф шулай бит, яхшы туклану, синең бөтен хоббиларың сәламәтлек белән бәйләнгән булып чыга. Йога, кемдер анда нәрсәләрдер күтәрә башлый. Булар бөтенесе дә шушы сәламәтлеккә кертер иде мен. Икенчесе, мин беләсезме шундый кеше, менә мин бәхетле булсам, миңа кырыймда, янәшәмдә булган кешеләргә рәхәт булырга тиеш. Миңа бу мөһим. Минем кырыйда мин бәхетле, сез теләсәң нәрсә эшләгез дип яши алмыйм. Минем өчен янымда булган кешеләр шулай ук бәхетле булырга тиешләр. Киресенчә, Венера, менә син бәхетле булсаң, синең яныңда бөтен кеше бәхетле. Әйе. Шулайдыр бу Хатын-кызның настроениесеннән тора күбәй бер. Хатын-кыз үзе бәхетле булса, аның яныңда чәчәк ата, балалар, ире яхшы кәефтә, балалары рәхәт, бөтен кешегә рәхәт. Хәтта әйтәләр бит тараканнарга да рәхәт була. Идеге күселәргә дә рәхәт. Күселәргә дә бөтен кешегә шуңа күрә хатын-кызга бәхетле булуы бик мөһим. Ул бәхетле булса, бөтен дөнья чәчәк ата. 6 ел декрет 6 ел булды мәле минем. 5 ел декретта утырган кеше булар, арттырып җибәрә башлады. Миңа күбрәк кебек була. 6 ел декретта утырган кеше буларак тагын өсти алам. Хатын-кызга миңа калса 40 яшьтә, менә үзеннән чыгып әйтә алам, үзеңнең самореализация дип әйтәләр бит. Үз яраткан эшеңне эшләү, шуннан ләззәтләнү, ниндер кайф алу, бу шулай ук бик мөһим, чөнки хатын-кызның гаиләдәге эше әйтеп бетергез, әмма кайдадыр иҗат белән шөгыльләнә алмаса, яраткан эше белән шөгыльләнә алмаса, бер яклы гына булса, баланс бозылыр иде кебек миңа бу. Менә кара, Венера, Алиса әлегенә әйтте, аңа эш мөһим дип, ул эш белән яраткан эш белән. Аннары менә син кияүгә чыктың, 2 балаң үсеп җитте, һәм тагын эшеңә әйләнеп кайттың. Сиңа барыбер эш кирәк. Барыбер эш кирәк, карагыз әле. Димәк, дөрес ишме? Чын дөрес. Бу карагыз әле, шуңа әйләнеп кайтасың. Без шундый хатын-кызлардыр. Бәлки аның башкалары да бардыр. Эш кирәк түгел. Менә мин рәхәтләнеп өйдә генә утырам, балаларым. Барбит өйдә дә утыручылар. Кызлар безнең белән килешмәсәгез, зинһар өчен комментарийларыгызны калдырыгыз. Безгә гомумән алганда бүген сезнең комментарийларыгыз бик мөһим. Чөнки беренче чыгарылышта аеруча без дулкынланабыз, сездән ниндидер кайтаваз көтәбез һәм безнең өчен үзебез өчен дә кызык. Менә сез ничек уйлыйсыз икән? Нинди без аспектларны искә алмыйбыз икән? Һәм менә 40-ныкларны әйтеп бетерәм, тагын берне булса да, нәрсә өстәр идем мин. Русча әйтәләр, поддерживающее окружение диләр. Якын тирәңдә синең гаиләңнән, иреңнән тыш бәхетле булыр өчен, мөгаен, менә шушы синең таянырдай дусларың, үз кешеләрең, энергия белән алышыныр өчен иптәш кызларың, кемнең нәрсә булырга тиеш. Һәм 40 яшьтә аның күләме кими, кешеләр азая, әмма аларның кадерләре арта. Ул хәзер үк әз инде. Ул хәзер үк 30-да угаз. Ну хәзер дөньясыз гел, бәлки әле синең әле 20-дә әле күбрәк иде алар. Тагын да 40-ка тагы да әзәя. Алиса, әзер бу. Тагыз әле нәрсә турында сөйлисез? Значит, 50-дә юк дигән сүз ишетелә дә. Белмим, менә безгә кызык, бәлки гомумән юкларга мөмкин. Поддерживающее окружение турында әйтәсез, якын дуслар, алар бәлки үзләр 50 яшьтә аның кирәге калмый. Точно, менә бу ниндер инсайт булды. Ачыш булды. Кирәк түгел һаман мактап торуң. Син уже настолько самореализация. Беләсең генә түгел, ә менә нәрсәдер булган хыялларың бөтенесе ишеңгә ашып беткән кебек була да, кирәге дә юк һаман сине. Әйдә, булдырасың. Или син уже ул бит инде теге кризис среднего возраста, ул уза да име. Аңлыйсың, менә бу хыялың уже бер кайчан да чыңгашмый. Монсы бер кайчан да хыял. Син тынычланасың. Башта теге ничектер кабаланып аласың да, аннары нәрсәгә мин борчыламсың әле? Әйдә, булай да рәхәт. Ишлай яшәйсең. Мин шулай. Шундый карале кызык, хәзер 50-гә җитәргә куркыныч түгел, сине окружение сезгә теге кул чабып, сыпырып, әйдә. Шундый кызык фикер, Зөлфия. Беләсез, менә минем яшькә җиткәч, балалар әнисен күрәсе килә бик бәхетле, шундый үз-үзен карый торган.
ниндидер хоббилары булган, әнине күрәсе килә ул балаларның. Ниндидер менә соңгы алманы биреп, мен ашамый, үземнекен бирәм. Юк, кирәк түгел, үзең аша иде. Алай түгел. Аларга беләсең нинди әни кирәк. Кыртая. Әйе, үзем ярата торган, миңа да кирәк. Мин дә матурны яратам, миңа да тәмле кирәк. Менә алар, Мин дә барам. аларның күзләре үзгәрә. Алар бөтенесе үзгәрәләр. Чөнки әнинең кадере, бәясе үсә, и алар андый әнине яраталар. Мен шуны сиздем. Бирок хоббилар бармы соң? Хоббиларыгыз бармы? Минемме? Әйе. Мин каллиграфия белән мавыгам. Мин хәзер бик көчле зур мәктәпләрдә укып, шундый каллиграфия рәсемнәр ясыйм. Аннары инде теге шигәйдем мендәрчекләрне, аны хәзер үзем ясамыйм, Аллага шөкер, бүтән кызга тапшырдым. Ул эш дәвам итә, Аллага шөкер. Мин high heels дигән биюләргә йөри башлыйм. Вау! 50 яшьтә кызлар. Әле беләсезме Өмет бар нәрсә? әле, 40 Мин әле өлгермәгән хыялланам, кешеләргә. беләсезме кая? Вот теге культуризм спорт бар бит әле. Мин аны 20 яшьтән хыяллана идем. Чөнки минем гәүдәмнең төзелеше име аңа шул хәтле тәңгәл туры килә. Ә минем ул хыял һаман кала. Мен әйтәм, кайчан тагын? Бодибилдинг. Менә хәзер 50дә, менә шуның белән Зөлфия. мавырга хыялланам. Белмим Әйбәт. булырмы, юкмы? Шуңа күрә менә 50дә тормыш башлана гына. Супер кызлар. Мин бүген Картаярга да куркыныч түгел. Үзем өчен белим сез ничектер, үзем өчен шундый күп инсайтлар ачтым. Һәм минем өчен чыннан да кызык булды сезнең белән 30, 40, 50дә ул алышына һәм вакыт узгач та алышына икән. Тамашачыларыбызга мөрәҗәгать итәсем килә. Безнең беренче чыгарылыштан соң әлбәттә ниндидер әле үзебезнең дә булыр ул. Теге әйтергә атканбыз, моны әйтергә атканбыз. Сезнең фикерләрне көтеп калабыз, дуслар. Әлеге мәйданчыкта сезгә дә, безгә дә алга таба күңелле булыр дип ышанып калабыз. Шуңа күрә кызык булган темаларны языгыз, комментарийларны языгыз. Ничек диләр әле лайклар, колокольчиклар. Куегыз безгә йөрәкләр. Репосты. Без сезнең белән әлегә саубуллашабыз һәм алга таба да безнең өчен кызыклы булган темаларны күтәреп барырга вәгъдә итәбез. Кызлар саубуллашабыз. Ура! Ура! Булды. Исән сау булыгыз. Очрашканга кадәр сау булыгыз. 30-40